күрешеп тордык. Илһам абый вафат булгач, 40-ын үткәргәннән соң Мәрҗани мәчетендә, шунда мин бик күп үземнең мөнәҗәтләремне тараттым, дискларымны. 2 көннән соң Илһам абый минем төшемә керә. Шундый матур, шундый риза, шат. Эх, менә шунда җилкәмә куйды башын. Эх, нишләп без синең белән сөйләшмәдек икән? Синең белән шундый күп безнең сөйләшер сүзләр. Әйдә сөйләшик әле дип, нәшә итеп, авызын җырып, шундый матур итеп көлеп, андый матур чагын бер качан күргәнем юк иде. Костюмы да шундый матур. Күрәсең, урыны җәннәттәдер. Шулай дип мин уйладым. Шулай булсын, иншалла. Ул безнең бер символ иде. Ул легендар шәхес иде. Легендар дип хәзер әйтәләр башкаларга. Юк, легендар безнең шәхес икәү генә булды. Илһам Шакиров һәм Әлфия Афзалова.